Театр микрофон алдында деген циклдан әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Туфан Миңнуллин әсәре буенча Диләфрүзгә 4 кияү спектакленең беренчелешен тәкъдим итәбез. Режиссеры Марсель Салимҗанов. Спектакльгә музыканы композитор Фасил Әхмәт язган. Рольләрне башкаралар: Диләфрүз, Наилә Гәрәй, Җәмил, Ринат Таҗетдин, Исмәгыйль, Илдар Хайруллин, Галим Сабирҗанович, Дилүс Ильясов, Шәкүр Халим Җәләл, Саҗидә Флора Хамид, Амур Наил Әюб. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Исәнмесез, иптәшләр. Без икәү бүгенге тамашаны алып баручылар. Без бүгенге тамашада катнашмыйбыз, ләкин шулай да иң элек сезне үзебез белән таныштырабыз. Каршыгызда Саҗидә. Ул бүген минем яратып йөргән кызым булып уйнаячак. Ә менә бу Амур, Сабан туе батыры. Сезгә сер итеп кенә әйтәм, яратам мин аны, тик бер гадәтен ошатып бетермим. Егет башы белән яучы булып, егетләрне кызлар белән таныштырып йөри. Ишеткәнегезчә, вакыйга авылда бара һәм аңлавыгызча Диләфрүз тирәсендә әйләнәчәк. Чөнки ни өчен дисәң, бүгенге тамашаның төп сәбәпчесе Диләфрүз. Моннан 2 ай элек Азат хатын журналының тышында Диләфрүзнең рәсемен бастырып чыгаралар. Ул рәсемне күргән егетләр шунда ук нәкъ кинодагыча Диләфрүзгә гашыйк булалар. Бүтән эшләрен ташлап Диләфрүзгә хат язалар, мәхәббәт аңлаталар. Сезгә сер итеп кенә әйтәм, Диләфрүзгә көн саен 40-50ләп егетләр хаты килеп тора. Нәкъ шул вакытта авылга шундый хәбәр таралган. Дөресрәге, ул хәбәрне Амур таратты. Сабан туена 2 көн калгач, Диләфрүз кияүгә чыгарга җыена. Кияүнең үзенә тиңен үзе сайлап алырга тели дип юригын Амурга әйткән идем. Ул тирә-юньдәге бүтән егетләргә тараткан. Менә хәзер кызык хәлләр булачак. Чөнки Сабан туе башланырга 2 көн вакыт калды. Амур, сәхнәдә барысы да әзерме? Барысы да әзер, Саҗидәкәй. Алайса, башлыйбыз. Җәмәгать. Саҗидә монда кичкенә генә бер хата җибәрде. Без диде бүгенге тамашада катнашмыйбыз диде, ләкин мин үзем аз гына катнашып алам. Ләкин бу турыда бер кемгә ләммим. Сөйләштек. Шу! Бататыгы таушы. Чистай шәһәреннән Исмәгыйль дигән егет менә монысы булай инде кияүлеккә 4нче кандидат. Чөнки мондый тавышта бары тик Исмәгыйль мотоциклына чыгара. Ә безнең авылга мин чакырдым. Диләфрүз белән таныштырам дидем. Ништәмә кирәк? Таныштыра торган кич. Кавыштыра торган кич. Бер йөрәкне икенче йөрәккә ябыштыра торган кич. Яхим, ничек килеп җиттең? Матайым өстендә ыштым гына 120 белән. Ай, әле шул матайым. Матайга тимә, җимерәсең. Ярый. Ахир кил әле. Әнә, аларның салына башлаган йортлары менә шушы була инде. Шәп, бакчада аларныкымы? Бакчасы да, мунчасы да, яртында бакчасы, бакчасында мунчасы, йөгерә су ташый нишкә билле марҗасы. Шәп кенә. Туктале шәп дисең, нәрсә шәп? Бакчасымы? Мунчасымы? Әллә нишкә билле марҗасымы? Бакчасы да, мунчасы да, әмма бигрәк тә шул нишкә билле марҗасы. Диләфрүз, кара син ахир бер күрешендә ниләр бирсен. Ахир, каян таптык әле моның бу фотографиясен? Ахир, минем беренче йөргән кызымның исме Зөһрә иде. Икенчесенеке Маруся, өченчесенеке Минзифа, дүртенчесенеке... Җитте. Без монда синең бузыклыкны тикшерергә дип килмәдек. Ой, ахир, нинди бузыклык булсын инде ул? Мин алар белән нишләгән? Танышкан, ташлашкан шул гына. Ямсыз кызга әйләнә алмыйм инде мин, үзең беләсең. Ярый. Мин таныштырмадым, мин ташаттырмадым. Караны. Менә сине якын дус итеп Диләфрүз белән таныштырам. Әгәр ташларсагыз, валлаһи әйтәм, миннән иман көтмә. Журналда матур чыккан да бит ул. Син нәрсә ахир? Әле Саҗидә булмаса, аның белән мин үзем йөргән булырым. Саҗидә шәбрәкме әллә? Сармансы минеке. Юк, ахир. Караны син.
Qap-qara ko'z, Qap-qara ko'z, qap-qara qosh, qap-qara qosh, qap-qara shash, qap-qara shash, ham qop-qara yuz. qora. Oxir yuzi qoramni? Nodon. Shangjaykini oq yuzli qizlarning baylami bir tiyin bi. Amur do'stim tezroq ko'rsat asilni, onni ko'rmay yurag o'tim bosilmay. O'zim bilan maqsaqtirma Ismoil, vaqt jikmi chiqmay quyosh Ismoil. Ko'rmay qolsam ya bug'irmin kibarman, sevgan yigitda yo'qman ne shibarni. Endi qizda bo'lmish sevgan yigitlar, tortib ola buni bizning ko'maklar. Rasmingga g'ashik bo'ldim Dilafruz, qora qoshli, qora shashli, qora qiz. Oy Dilafruz. Au, qo'ya, Dilafruz o'zi qayta. Qo'ya. Oxir ishlaymiz. Qo'sh. Çıksam bakşağa, ağaçlarga, senin serimle, yürek serimle, benim eserimle, sandığı ağaçlarda, kanatı dalıyla, kalanlarıyla, benim eserimle, sandığı ağaçlarda, kanatı dalıyla, kalanlarıyla, yıkayamazsın, uyuyamayacağım, uzağımı yoksamam, koyamı yoksamam, yüksünmeymişsin, yüksünsüzmüşsün, Tavuşı. Tahir ursam ulan bu kız meniki bulaşaq. Tahir, to'xta. Biroz sabr et. Oxir kimni yo'qsina ekan u? Kimni bo'lsin seni der. Uy, oxir qilmaydi. Ulan deb bitam deb ishlayim oxir. Tahir, bor. Kirib suylash. Men bunda kutib turaman. Oxir. To'xtali. Sizni nechikroq boshlarga ekan, ha? Nechik ekan deb onatiga qizlarga nechik boshlaganingsan. Alarchi bu, ha, bu bit. Sen o'zingda bu bit. Bilan bitmaysan, nima? Oxir. Narsa bo'ldi tag'in. Qo'rqam oxir bo'ldi. Sen To'qaydan o'rnak ol. Bilasizmi narsa degan ol? Mototsikli bo'lgan yosh yigitga ma'lumdirki, qo'rquv bilan urqu harom. Abdulla To'qay shulay degan bit. Oxir. Sening suylashganda orttirib jibaradigan bir qadar bor. Bugun orttirma. Agarda orttirsang, men bundan Mataydan biror tovush beraman, to'xtarsan. Yara. Bor. Hayırlı iş, şiver kızıy. Kim ulan da? Bulgayır oğlu şuşamı, şiver kızıy. Öyle adaştınız mı? Matayım üstünde işip baraydım sizin tavuşunuz. Yolumdan yazdırdı. Yıldan yazgan yigitlerge bizning bakşayanın davrini yok. Gitesiz de mi indi? Gidelim şu. Biraz gına sileşiyindi. Kilagiz bir tiyin yolunuzda bulunuz. Yolum sizin bakşaga tırtıldı, başka barı yolum kalmadı. Miskin. Hazır men burzayını alıp geleyim, hadi o sizge turu yoluna kursan. Burzayığız hocasına şasa kişilerge demidir, ha? O sizge aşağın. Siz onu yaratasız mı? Bik. Oy, şul burzay urunda bulsam, gilgine uyamның işiginden sizge karap terörüydüm, ha? Orttirma. Anladım. Gitesiz de mi indi Dilafruz? Oy, isimimni koyan bildiniz. Sıntilayakta sizin isimini bilmeyen kişi yok. İsminizni koşup jırlaylar. Şulay mı? Jırlap koranız hele. Jırlamayın mısın? Jırlayın Dilafruz. Taldirekka bar ekan, taldan nazik neşke bilip bar ekan, sipa buyuk dinler için Dilafruz, neşke bilin kimler için Dilafruz, sipa buyuk
Göngarışın bir afruz çıkabilir. Göngarışın bir afruz. İke kızın dingizlerge dingiken ayağında zıhra yıldız siniken bu kadadın yüreğine bir afruz bu kabındı yüreğinde bir afruz bu kadadın yüreğine bir afruz bu kabındı yüreğinde Yaramatur. Tik tovushing'iz yamsiz. Yo'g'ri bizga qotgan tizga, ayran qotgan shulpala. Sigan yigitingizda allandi otqa otlangan artist tugildir hali. Ayran qotganda tugul. Yigitingiz bormi? Halla siz prokurormi? Prokuror bo'lsam, yo'q, g'aybingizni bor aytib, bo'lmama chaqirib so'rab olar edim. Tansaga chaqir. Anladim, bo'ldi. Tansiga chaqirsam kelirsizmi? Sizning ovulgami? Ha, yo'q, bugun men sizning ovulda qo'nam. Demak, klubga kelirsizmi? Jay kuni klubga sizning ovul yigitlarigina yuridir. Siz qayerga yurisiz? Siz ko'rmagan yerga. Izlab topsam ne bo'lar? Ikki yog'ingiz o't bo'lar. Voy joni, sizning atigizning qizi begrag o'sal ekan. O'sal qizi, bu Rashadga ne ishin? Bog'chamizda olmag'achlar bor, kejja kirmasdan ishin. Qizarib pishgan olmaga sanduqashning ko'zi tishgan. Kashaga Rashadga bo'lsa da sanduqashga kirta yo'q. O'sal qizi sizning yonga ishibqina minsam yoriymi? Ishib, minib qaramiz. Uy, bo'ldi, deyapmiz. To'xta. Aniga etlari bor, Pushu. Oxir nega kularsin? Ey, oxir sen berayda. Ko'rayim bo'ldi, shep million bo'ldi. O'zing bilasan, oxir men o'zib olirga ko'nikkan. Ko'rsat, narsa o'zdingsan. Olay tezgina bo'lmaydi. Mana biz Sojida bilan 3 yil yuribmiz. Hali kechagina birinchi martaba o'bishdik. Yo'q, oxir nima bo'lsa, bugun bo'lsin, hozir bo'lsin, yo'q esa men ular bitib ketadi. Qaraysan, bor, iz. Men ketdim. Men ketdim. Oxir, to'xta, sendan boshqa ish pishmay, ne ishlaymiz? Boshda Matayni bizga qaytarib qo'yiq. Balki Sojidani ko'ramiz. Ul Dilafruzning yaqin do'sti bir joyim topar. Ayda ketdik. To'xta, oxir. Ketmay tur. Nega? Matayimning qobilmay turgan g'alati bor. Turtishirsin. Ayda, aydan bit qobilmay. Ayda turt. Patroq turt, oxir, patroq turt. Sen tezroq qobina ol. Ayda. Sultanlar bulasam, seni sıfatallar bulasam, min ala sultanlar bulasam, seni sıfatallar bulasam, dallara tanrı hanlavanı kük, seremeni hanlar bulasam, dallardan hanlavanı kük, seremeni hanlar bulasam, sünüme sürülemez idem, yatma sidirmez idem, sünüme sürülemez idem, yatma sidirmez idem, beredeki güllerine şillere gidermez idem, beredeki güllerine şillere gidermez idem.
Матур җыр. Миңа да шый. Исәнсез. Исәм Җәмил. Әле мин эштән кайтып киләйдем. Безнең йорт ашамы? Умартачы булу ошыймысың, Җәмил? Шамаган эшне ничек итеп эшлисең инде аны? Умарта кортлар бит алар кеше кебек акыллы, сөйләшергә телләре генә юк. Хәер, телләре булмаса да берсен-берсе аңлыйлар. Кая ашыгасың? Китәргә вакыт. Тынычык. Нигә көләсең? Син минем нигә көлгәнемне бел? Сиңа бәлки кызыктыр? Сиңа кызык түгелме? Юк түгел. Нигә кызык түгел? Менә шулай түгел. Кулыңда нинди китап ул, Җәмил? Китапханадан алган идем, менә укып чыктым, илтеп тапшырырга кирәк. Кызыкмы? Кызык. Син быел да Сабан туена чыгасыңмы, Җәмил? Сабан туена ничек каласың инде? Син ел сайын Сабан туена ат җигеп барасың. Нигә машинага гына утырмыйсың? Ат белән бару күңеллерәк. Минем дә атка утырып барасым килә. Өемә килеп алып китәрсеңме? Нигә дәшмисең? Әллә утыртып алып барасың килмиме? Синең миннән башка да алып баручыларың байтактыр әле. Кемне? Егетләрең буа бармыктыр? Әллә санадыңмы? Ha, бик кирәге бар иде я. Безнең авыл кызлары синиләр, син берәүгә дә яратам дип әйткәнең юк диләр. Дөресме? Әмма синең әйткәнең бармы? Әйтергә җыенам. Кемгә? Мине яратам дигән кешегә. Алай дип әйтүчләр бик күп булыр ул. Чын йөрәктән әйтүче берәү генә булыр. Соң менә бу китапта менә язылган. Эчемдәге сиремне кешеләргә әйтергә куркам диелгән. Ничә ел изге күреп йөргән сиремнән аерылсам бушап калырмын. Дөньяда яшәүнең кызыгып тәркибе диелгән. Кемгә дә булса үзеңнең сиреңне әйтерсең, ул синең сиреңнән көләр. Син әйтеп кара. Бәлки көлмәс. Мин яраткан кызның минем сиремнән көләчәген мин беләм. Соң тел белән әйтмәгәч, син яраткан кыз синең яратуыңны каян белсен дә? Белергә тиеш. Бәлки беләдер дә, син әйткәнне көтәдер. Көтмәгәнен яхшы беләм. Ой, бик күп беләсең шул син, акыл иясе. Булсасын, булса, син исәр менә шул менә. Нәрсә? Исәр. Син урман шурайысы! Исәнмесез, Диләфрус Хафизовна? Исәнмесез, Галим абый. Гафу итегез, Диләфрус Хафизовна. Урындыкның читенә генә утырып торырга рөхсәт итәсезме? Утырыгыз. Кеше утырыр өчен бит ул. Юк, Диләфрус Хафизовна, мин сүзләремнең астына мәгълүм бер мәгънә салып әйтәм. Сез мәгънә салмыйча гына утырыгыз, Галим абый. Шулаймы? Рәхмәт. Диләфрус Хафизовна, Галим абый. бүген мин иртә белән уянып китсәм, гафу итегез. Сезнең монда утырып торырга теләгегез юкмы? Юк шул, Галим абый. Бик кызганыч. Диләфрус Хафизовна, Азат хатын журналында портретыгыз басылып чыккан көннән алып, мин бүген бирегә 16-нчы тапкыр киләм. Ой. Шуның 4-сендә сезне күр бәхетенә ирештем. 12-се бушка китте. Ләкин ул вакыт минем өчен бик кызганыч булса да, мин аны кызганмыйм. Чөнки бүген Диләфрус Хафизовна, миңа сезнең белән ниһаять бер мәсьәләне хәл итәргә кирәк. Авыр мәсьәләне, Галим абый. Җиңел түгел. Диләфрус Хафизовна, сезнең мәхәббәткә карашыгыз ничек? Ой, Галим абый, бу турыда 2 тапкыр сөйләдегез ишенде. 3, бусы 4-нчесе һәм соңгысы. Чөнки Сабан туена нибары 2 көн вакыт калды. Диләфрус Хафизовна, сезләр үзегезнең кыска гына гомерегездә берәүне дә яратмагансыз. Һәм бу табигый. Һәм күздә тоткан кешегез дә юк, дөресме? Дөрестер инде, Галим абый. Димәк, сез табигать законнарына каршы яшисез. Чөнки ир җенесе, хатын-кыз җенесе беренче тапкыр очрашкан көннән алып, җир йөзендә мәхәббәт яшәп килә. Без моны легендлардан, халык әкиятләреннән дә ишетеп беләбез. Һәм ниһаять ярдәмгә халык мәкалләрен чакыралыбыз. Мәсәлән, ауру җылатыр, гыйшык саргайтыр. Гыйшыксыз кеше булмый. Гашык хәлләре яман, йөрәгемне уталган. Мәхәббәт белән яши, һәм башкалар күп алар. Яки ярдәмгә халык җырларын чакыралабыз. Мәсәлән, Җан
Söylep yıkılattır idim, ubep uyatır idim. Siyem sinne, soşağım, sübeminne, sebötenle digeçesi yaşağım. Şapim. Eyvettir şu, halıcıları bitir, eyvettir şu. Galim abi, jırının mındıyda var bir tane. İyi. Siyam seni, ulgenşi, büdreş yaşlarım kıyılıp, büleşim külüngenşi. Var. Jırının andığı da var. Lakin onlar şayancırlar türkümüne kire. Galim abi, siz İyi. muhabbet turunda şu kadar çok bilesiz. Ağzınız havan ilenmegen. Bu ikinci mesele. Hem bik şitrikli. Bu uylap işlevni talep etirgen nerse. İleni turunda Tatar halkında makalar bik köp. Mesela, 7 kat ulşe, 1 kat kis, hem başkalar. Eğer de bir yigit ilenirge tiliyken, onun ilenesi kişisi intellektual yoktan özüne tiyin bulurga tiyiş. Çünkü ilendeş, muhabbet düşüncesi baştağı asılın yugalta, akılgına kala. Amin sizge intellektual yaktan tengdi buylasız mı Galim abi? Turu birgen sırauga, turu cevap. Ayy, dilafruz hafizuna. Siz benim şekilde şitten türü bilimegizini köteresiz. Bizim yukarı bilimli gayla kırga hakkımız var. İyi. Bik küplerge örnek gayla. Örnek bulalım şu Galim abi. Ne gayla? Birinciden siz minden 25 yaşka ülkenlerek. Sen yakırda yıllar rol oynamayı. Yani ikinciden siz kolxozda işlerge tilemişsiniz. Dürüst, bilimime tin iştadım etsinler. Ağlar mina fizik iştadım eteler, bilgilimin başlartam. Bilimiz şovalı kuresin Galim abi. Işık. 10 yıllık orta mektep. 16 yıl şitten türüp oku. Klub müdiri bulur için ciddi vartkan. Yok, ben sizden sorayım. Yok, talep etem. Negalar mina, meni klub kamudir etip koymuyorlar. Negalar mina fizik iştadım eteler. Üç bakşağızda fizik işlisiz bir Galim abi. Amının muhabbette kağılışı yok. Var Galim abi. Men sizge kiyevge şiirga tilemem. Demek, bugünkü söyleşuda neticesiz tamamlandı. Şulay bulup çıktı Galim abi. Gafı ettiniz. Zarar yok. İrtemizsin mı? Bizim sokmaklar bir yılga barıp tutaşacaklar. Çünkü adam balası muhabbetsiz yaşayalmay, milyon yıllar boyuna formulaşıp gelgen halk makalleri. Bakın tabi. To'xta. Hey, jiber. Boshchasida kim bu? Jiber. Chiqalimda. Jiber deyim. Bu narsa buni ishab berasing bunda. Anda sizning ishingiz yo'q. Ha, Dilya, nega bo'lmasin? Seni qizg'anam. Qizlar ortidan ko'p yursang, bu yil tag'in kuchli qolasan. Вот безобразие. Хулиганdan mavzudinim. Men sizdan ulkanroq ham bilimliroq. Sıyırlar su içkende buzavlar buz yalay. Kelalimda. Hey. Buzavlar qizlar yanına kelganda sıyırlar obzorlarini qo'yib ketib. Kitem. Hem kisetem. Sizge bu sözleriniz için iptaşlar sudalında cevap bir gaturu kileşek. Bordi. Ne şaşsan? Şunu urursun. Ul bedbaht. Ay. Hop. Evet, etmedi. Ayşe kıvırsın attı. Dilafruz. Nishak xurlanmışı şunun bilan söylashib turasın ha? Ona ne bulgan? Ne bulganın bütün avul bile. Parazit. Seni de bileler. Bilip nishagan. Şu ağının yemin bızıp soğuşup yürüysün. Ay, şunu aytib tura. Bütün yıl boyuna 7 tapqir so'g'ish chiqardim. So'ng onun bit 6'sında o'zimni eti deb qiynadılar. İkisinde militsiya olib ketdilar. Onun qarab men Lubay ishlashim. Ana 15 sutka o'tirtganda. Biz plan deb turmadim, ishladim. Militsiyada işleysin sen. Tek kolxozda işlevin ko'rinmay. Galim abiydan ortiq jiring yo'q. Men mol yemim. Babam, qobam. Hamila qovuşçular kerakmi? Dilafruz to'xta. Nega qishqirasin? Olay to'pas söylashma Dilafruz. Senga kelishmay. Senga kelisha. Nega kelisha? O'zim mana bunda kelamaymi?
Үзем әллә ниләр уйладым. Ниләр? Әллә ниләр. Килсәм, баскыч астында ул бөкрәйеп тора. Кызылып кителде. Характер кызу минем, Дилафрус. Беләбез, җибәр. Тукта, тыңлап бетер инде. Тыңлыйсым килеп тормый, җибәр. Ничек килми инде ул? Юк, син тыңлап бетер. Әгәр сүзләрем ошамаса име, соңыннан үзем әйтерсең. Ярый, Шәкүр, әйдә. Сөйләп кара. Тыңлыйм. Менә булайрак булырга тиеш ул. Сандугач булыр идем дә, көннәргә кунар идем. Сандугач булыр идем дә, көннәргә кунар идем. Яңгыр тамчылары булып алтыңа тамар идем. Яңгыр тамчылары булып алтыңа тамар идем. Диләфрускай тамыйсыңмы, Диләфрускай сизәсеңме, әллә сине дә минем кебек янасыңмы, көйәсеңме, әллә сине дә минем кебек янасыңмы, көйәсеңме. Сындырырсың ботакларын, зинһар талларга куйма. Сындырырсың ботакларын, зинһар талларга куйма. Якын кирмә кидерерсең сөюе ялкынына. Якын кирмә кидерерсең сөюе ялкынына. Аккыштай булыр идем дә, суларда йөзәр идем. Аккыштай булыр идем дә, суларда йөзәр идем. Сөйгән диеп вәгъдә бирсәң, 100 елдан түзәр идем. Сөйгән диеп вәгъдә бирсәң, 100 елдан түзәр идем. Диләфрускай тамыйсыңмы, Диләфрускай сизәсеңме, әллә сине дә минем кебек янасыңмы, көйәсеңме, әллә сине дә минем кебек янасыңмы, көйәсеңме. Яна, яна, кия, кия, янып бетте йөрәгем. Яна, яна, кия, кия, янып бетте йөрәгем. Янып беткән йөрәгемә юк шул синең теләгең. Янып беткән йөрәгемә юк шул синең теләгең. Эй, Диләфрус! Нәрсә? Әгәр сөям диеп вәгъдә бирсәң, ниме? Күкләргә ашарыйм. Теге җидегән йолдызларын шүпләп, букетлар ясар идем. Букетлар ясар идем дә сиңа бүләк итәр идем. Бигрәк тишетелләнә башладың. Шәкүр алай сөйләде дисәң, кеше ышанмас. Ышанмасыннар. Ә мин үзем ышанам. Күктә кояш, җирдә Син. Мин. Диләфрус, я син мине бәхетле итәсең. Я нәрсә була? Я минем үле гәүдәмне әнә теге агач ботагыннан асылынып торган баудан эзләсеннәр. Зинһар алай эшне күрмә, Шәкүр. Ботакны кыртуың бар. Ә мин шундый кеше, Диләфрус дип. Тукта, Диләфрус. Үзеп кенә әйтә. Миңа кияүгә чыгасыңмы быел? Сиңа кияүгә чыгып аш яшәрбезме? Ә нигә аш? Син бит акчаны шәп аласың. Ә син мин эшләгәнне кабып ятырсыңмы? Син хатын булгач бераз арттырырсың инде. Аңлашылды, Шәкүр булды, рәхмәт. Тукта! Юкса бөтен бакча рәшәткәләрегезне китеп, кыйып бетерәм хәзер. Тукта, килерме? Кара. Кара, ничек сөйләй? Алай, нигә сугасың сине? Ә син нигә сугасың? Караны, алай сүрәтен гәҗиттә чыкканга бик борынны күтәрмә ярыймы? Гәҗиттә түгел, журналда. Ә татарларга чырауда. Диләфрус дим. Караны, китмә, тукта. Диләфрус. Туктадым, Шәкүр. Кая килеп чыктың? Бар, китер моннан. Җәле. Кемгә кычкырасың, Шәкүр? Бар әле киттем бит, кара кычкыра әле моннан бар. Диләфрус, дустым. Сиңа кычкырамы? Сәлам, Саҗидә. Сәлам. Нигә аңар кычкыртып торасың, Бар дим, гәҗитләреңне тарат. Таратырмын менә, җыеп бетерә алмассың. Нерсе? Тусаган кыяр кәбестә. Хатын кыз дип тормам, күзеңә белеп ике бармак. Ике бармак белән. Ярамый. Шәкүр, син Амурны беләсеңме?
Сабан туйында батыр калган егет бит ул. Алай бик амурың белән масайма, ярыймы? Хәзер инде кызлар өчен җегетләр белән җегетләр сугышып тормыйлар, мудасы бетте аның. Ул сугышып тормас, синең белән бар бәрелдек. Бар! Ә без элдертергә күнекмәгән. Безнең элдертә торган күлмәкләр күптән тузган. Батыр куян! Ай! Үләм дустым арыдым. Синең бу рәсемең миңа бер бәла генә булды валлаһи. Менә тагын бер кочак хат. Миңа сиңа. Җүләрләрдә инде бу егетләр гашык булганнар имеш. Йөрәгең юктыр синең, хит берсенә җавап язышмасам. Амурым булмасамы? Амурым булмаса. Да пых, берсенә тарыйм валлаһи. Нигә? Бәлки минем дә амурым бардыр. Ха? Миннән яшерен сиррең бармы, дустым? Бар. Ой, Тик ул серне мин хәтта үземә дә әйтергә куркам. Әйтмә дә, ышанмыйм да. Егетләр белән йөрүнең кызыгын беләсеңме соң син? Миңа амурым Саҗидәкәй дип кенә тора. Син Офелия, син Джульетта ди. Сине бер көн күрмәсәм, Робинзон Крузога әйләнәм ди. Амур шулай дип. Амур. Диләфрүз, кичә беренче кат үбештек, ой. Көзгә туй ясарбыз ахрысы. Мин Диләфрүз 2 көндән кияүгә чыгам. Китсәм, шунлап тагы дустым. Нәрсә, ишетмәдеңме? Юк. Шундый хәбәр таралган иш кибештер мин Диләфрүз 2 көндән кияүгә чыгам. 2 көн алдан, сабан туй калыр алдан кияү сайлый башлыйм ди. Саҗидә нигә көләсең? Сыманы Юрий генә амурга мин әйткән идем бит шулай дип. Каярада таратып өлгергән, ә? Син? Мин. Амурга? Ия. Дустым ачуланма инде, мин бит булай гына, шаярып кына, яратып кына. Яратып кына. Ярый, көлегез. Сабан туй көнне кияүгә чыгуын чыкмам. Әмма сабан туйында сөйгән егетем белән бер арбада утырып, урам әйләнеп чыгам. Ой, Диләфрүз. Әллә бүген килдеме? Теге. Юк, бүген килмәде. Бүген Галим абый белән Шәкүр килделәр. Өченчесен синең амурың алып килгән. Амур? Теге күрше авылның кызлар сайлый торган Исмагыйльне беләсеңме шуны? Исмагыйльне? Синең янга. Амур! Үләм! Мин аны танымаган булдым. Җырлады бейеде. Ни әйтәм шул амурга? Тәки яшлап йөрүен ташламый, ә? Нәрсә дидең инде Исмагыйльгә? Мин аңа башта Бурзай белән сөйләшеп кара дидем. Бурзай белән сөйләшкәннән соң кайды. Дустым, кызык итәсең киләме Исмагыйльне? Ничек икәнен уйлашыйк, план кырыйк, бер рәттән амурны да төп башына утыртыйк. Аларга кушып Галим абый белән Шәкүрне дә кемгә күзләрен тузландырып йөргәннәрен белсеннәр. Әйтәсен мин аларга әйттем инде. Әйткәнне генә беләләрме соң алар? Көлкегә калдырырга кирәк аларны, көлкегә. Җыным сине шул егетләрне көлкегә генә калдырасым килеп тора. Әле синең янга килгәндә Җәмил очрады. Бергә бер класста укыдык, исәнләшмичә узып киткән була. Танымагандыр? Танымаганга түгел ул, үзен әллә кемгә санап, борынын югары күтәреп йөргәнгә. Кара, дустым, дөресме икән? Бер кызны да затканы, бер кызга да яратам дип әйткәне юк ди. Миңа әйткәне юк. Бүтәннәрен белмим.
Амурым булмасамы? Амурым булмаса кызык итәр идем инде мин аны. Башларын зырын әйләндереп, алларыма тезләндереп, күзләремә каратып, ялындыртырым. Йөрәге юктыр аның. Ничек инде сине күргәч, сиңа яратам дип әйтмәскә? Нигә? Ой, дустым, егетләр булсам, кочаклап туймас идем мин сине. Шундый матур бит син, Диләфрүз. Я булды, Саҗидә, көлмә инде, әйдә киттек. Диләфрүз, әйдә, Җәмилгә яратам дип әйттерәбез, ә? Җәмилгә? Әйтмәс, булмас. Әйттерәбез. Әйтсә, көләр идек бер рәхәтләнеп. Саҗидә, чыннан да ничек итеп телен шишәргә икән аның, ә? Әйдә, тиз генә почтаны таратып чыгыйк. Шунда сөйләшербез. Барыбер бер әмәлен тапмый калмабыз. Әйдә киттек. Хәерле кич, Саҗидәкәй. Хәерле кич, Амурым. Хәлләр ничек, Саҗидәкәй? Әйбәт, Амурым. Кайларда йөрдең, Саҗидәкәй? Хат тараттым, Амурым. Кем белән? Диләфрүз белән. Эх, Саҗидәкәй, кичә. Таныштыра торган кич, кавыштыра торган кич. Бер йөрәкне икенче йөрәккә ябыштыра торган кич. Яучы. Саҗидәкәй, бетте. Саҗидәкәй, битеңнең очыннан гына бер генә мәртәбә пәп итеп алыйм әле. Ярамый. Нигә инде ярамый? Бүгенге тамаша безнең мәхәббәт турында түгел, Диләфрүз мәхәббәте турында. Саҗидәкәй, син безгә аз гына ярашып алырга ярый торгандыр инде валлаһи, Саҗидәкәй. Ашыкма. Башта карап чыгыйк, барысы да тәртиптәме? Тәртиптә. Ана агачлар үз урынында, сукмаклар үз урынында. Ой, Ана үз урынында. алайса, башлыйбыз. Саҗидәкәй. Диләфрүз кемне сайлар инде? Белмим. Кара, Саҗидәкәй. Минем бик әйбәт бер егетем бар иде. Исмагыйльме? Каян беләсең? Үзең әйттең. Шәп егет. Элек бер гадәте бар, хәзер ташлады. Әллә менә мин әйтәм, шуны Диләфрүз белән син генә таныштырасыңмы дим? Юк, Амурым. Мин бу уенга катнашмыйм. Алайса мин аз гына катнашып алам. Ярый, аз гына катнаш. Тик соңыннан үкенерлек булмасын, яме? Булмый. Диләфрүз Исмәгыйльне сайлаячак. Сайлый. Саҗидәкәй, син битеңнең очыннан гына бер генә мәртәбә пәп итеп алыйм инде. Бер генә тапкыр. Кеше.
Saat neçe? 9. Sacil aka, mening bu 9-chi yartida oxirim bilan ko'rishasim bor edi. Sacil aka, sen menga ashulamaydi. Oxir haqi tagiri haqi deydi. Men ketdim oxir yanında. Sen Dilafruzni qara. Aybat qarayman. Men ketdim oxir yana. Yarı yamurim, qararmın. Şunday tirib qararmın. Dilafruz! Dostum, çıkarı! Dilafruz yigitlerni qiziq etamiz. Oy, vat qiziq bo'lashaq. Bulmaz uşanmazlar. Ishanalar. Boshlari aylangan, ko'zlari tingonalarning narsa aytsang-da ishanalar. Mana Jamilgina qo'rqinish. Onasining ishonmovi bor. Oy, g'imir uzun bo'lar. Kila. Sen silashasizmi menmi? Yok bunda kelmiyor. Kitiram endi. O'zing silashirsin-gami? So'shida. Jamil! Nasa bor? İsenmi Jamil? Sen isenlashish uchun shulay qichqiraverdingmi? İsenmi? Qaya borasın? Sen menga mendan so'rab olasan. Men amur tugul. Shuning uchun sirimda shu. Amurni ko'rmadingmi? Ko'rdim. Qayda? Uylaridan chiqib kelaydi. Qayshin? Kisha. Men shundoq so'rayman. Amurga bir so'z aytasim bor edi. Amur! Dilafruz. Amur! Jamil. Oşulasın. Aşığa idim şu. Men alıp geledinmi? Yok. Boshqalar bilan yilmayib da, kulib da silashasın. Tek mening bilan gina nishik. Senga nasharroq ishlaganim yo'qdir ish? Yo'q, men senga o'pkalamim, yo'q. Men senga o'pkalim. Boya sen sirlar turida silagan eding. Sen o sirlarini shu xatlab teran yashirasan. Hatto o'zingda topolmaysan. Onda yashirtim bo'lirga yaramay, Jamil. Ya? Sirlarimni yashirmayman deb narsa endi uramga chiqib qichqirayman. Siringni ishonirlik birgina kishingda yo'qmi sen? Bilmayman. Menimda bit sirim bor. Men uni aytirga qo'rqmayman. Bilirga tilaysanmi? Yo'q. Aytmayman. Yo'q, kerak tugul. Nega? Shulay kerakmi? Men uni senga borib aytam. Dilafruz. Hozir tugul. Mening sirimni bilasan kelsa. Kim bugun kishin aramalikka o'yinlar. Yolg'iz qorama yonimda meni ko'r. Bilamasan ixtiyorim. Dilafruz. Sağ ol Jamil. Yolg'iz qorama yonimda ishlashirmiz. Sağ ol. Dilafruz. Voy do'stim. Qarab turdim da. Yaratdi bit ol seni. Yo'qlar bo'lmasin. Men yigitlarni senga qaraganda yaxshiroq bilaman donsi. Kelarmikan? Kela. Yaratam deb aytashaq, qishqirib kulashaq biz. Voy Sajida kishilardan kulib kelishirmikan? Senga do'stim barisida kelisha. Dilafruz. G'alimoboy. Sajida kela. Yo'q. O'yinni davom etamiz. Sadaqasini ko'ra savobin olsin. Kelishmas Sajida. Kelisha. Kela. Tek bu qort tilka aldanirmikan? Ishlaymiz. O'tiramiz. G'alimoboy. Xayrli kish, qizlar. Xayrli kish, G'alimoboy. G'alimoboy to'xtag'iz ali. Boya bizning bir qiziqli angamani bildirdilar, Dilafruz Hafizovni. Lekin men uni yangadan qabatlarga deb kelmadim. Mana Sajidani ko'rib to'xtaldim. Sajida. G'alimoboy. Siz nishlab turibsiz? Pochtani regular ketirmaysiz. Ozod xotin bilan zarar jurnali hamon yo'q.
Siz bilasiz, men ozod xotinsiz, ham здоровьйsiz. Oy. Oy. Здоровьйsiz yashay olmayman. O'tirib siylashig'iz G'alim og'ay. Birinchidan oshig'am, kechki pochtani qarab chiqasim bor. Ikkinchidan, o'rindiqqa o'tiruvimni Dilafruz Hafizovna tilamay. Nega deysiz G'alim og'ay, o'tirib? Shulaymi? Rahmat. Oy. Sajida. Oy. Nishlab siylashmaymiz? Kultura o'shag'i klub avda jayin qishin oshiq bo'larga tegish Dilafruz Hafizovna. Mana yuqoridagi iptoshlar bek yaxshi bilalar. Negadir hozirgi klub mudirini tegishli teja ko'rmaylar. Shul G'alim og'ay. G'alim og'ayda ko'ngilliroq narsalar turida siylashigali. Masalan, muhabbat turida, G'alim og'ay. Uch kishi bo'lgan yerda muhabbat masalasini hal etib bo'lmaydi. Dilafruz, seni aning chaqirganida bor kuta turgandir. Uchinchi kishi ortiq degan so'z Dilafruz Hafizovna ortiq degan so'z tugul. Men uni yuri kiritib jibardim, G'alim og'ay. Sizga aytasi so'zim bor. Menim sizga aytasi so'zim yo'q. Menim aytasi so'zim Dilafruz turida. Siz uni bek yaratasizmi, G'alim og'ay? Bir kishiga bo'lgan munosabatimni men ikkinchi kishiga suylamayman. Men Dilafruzning jon do'sti. Bu masalaga hech nindi oshiqlik istamay. Bilasizmi? U sizni yarata. O'zi men aytdi. Meni yaratuv turunda sizga ayta. Menga ne ishindir aytmay. Demak, iyola? Yaratmau turunda aytirgan ishindir yolmay. G'alim og'ay, to'xtala. Qizlar shulay bitindalar, G'alim og'ay. Ko'ngillarida bir, tillarinda ikkinchi. Mana men sizni bek yaqin ko'ram. Shunga ko'ra o'zingizgagina aytdim-da. Dilafruz Hafizovning menga qarata muhabbati, munosabatda ekanini men ishonam, albatta. Dag'anga o'tirmaydi. O'tir, G'alim og'ay, aylagiz. Umaligash. Halbuki, onun yalindiru tabiiy. Kelir vaqt, ularni avnar. Vaqt kelir, G'alim og'ay. Tik siz qortayasiz bit. Oy, to'xtat. Dag'anni to'xtat, boshim aylana. Ulam, boshim aylana. Oy, G'alim og'ay. Oy, bularning dag'anlari. Shuli. Qo'ya, darom shimali. Qortayasiz deb siz mening bilan narsa aytirga tilaysiz? Bugun barisida Xalitila G'alim og'ay temirni qizuvunda sug'ib qolg'izdim. Men avanturist tugul. G'ajab, o'zingiz yosh kishi, o'zingiz allaningdek sug'ib qolib turda fikr yuritasiz. Pochta vaqtida ketirmaysiz. Bu da bir muhim masala. Pochta qochmas, G'alim Samirjonovich. Agarda siz Dilafruzni yaratsangiz, bugun aramalikka keligiz. Yolg'iz, qort qoramati bilan. Aramalikka? Yolg'iz qort qoramati bilan? Aramalikning yolg'iz qort qaramaning bizning munosabatga nindi qo'g'lishi bor. Shunda Dilafruz bilan uchrashursiz. Uchrashuv uchun nega aramalikka borirga? Bu bek yamsiz yong'iri. Menim Dilafruz Hafizovna qarata munosabatim sof. Bilmayman. O'zi sizni shunda chaqirdi, menga aytirga qo'shdi. O'zi sizga aytirga yo'la. Aramalikka chaqirga yo'lmi? Aytirga yo'la. Logika qayda? Logika. Menim sizga ishonmasga haqqim bor. Dilafruz. Yo'q. Ishonmasangiz, o'z tilindan eshitirsizgami? G'alim og'ay. Dilafruz Hafizovna. O'tirasiz, G'alim og'ay. Rahmat. Dilafruz Hafizovna. Agarda haq bo'lsa, men bunda bir so'z eshitdim. Haq degin. Haq, G'alim og'ay. Aytdim bit, G'alim og'ay. Keting zalimdan, ketingiz. Ne için? Barg'ash ko'rarsiz, G'alim og'ay. Siz bugün benim bilan
бик кырыс сөйләштегез. Минем сезгә шалмаска хакым бар. Әгәр дә мин барга теләмәсәм, Анысы сезнең эш. Аннан сезнең белән сөйләшмәү минем эш. ансы шулай, ансы сезнең безнең эш, ансы шулай. Ләкин нигә алай? Әйтә торган сүзне монда да әйтеп була бит. Монда, ой, Галима абый, монда. Булды. Аңладым. Димәк, әрәмәлеккә. Әрәмәлеккә, Галима абый. Алны чыккач уңга. Юк, күпер аша. Күпер аша. Әрәмәлек. Әрәмәлек. Ялгыз карт карама. Ялгыз карт карама. Анда кешеләр буламы? Яшьләр уенга җыела. Яшьләр уенга җыела? Мин инде яшьләр янына ук бармам, Диләфрүз Хафизовна. Шунда бер читтәрәк торып ярыймы? Ярый. Хушыгыз, Галима абый. Хушыгыз. Кичкә кадәр. Кичкә кадәр. Хушыгыз, Галима. Кичкә кадәр. Хуш. Әрәмәлеккә. Шайтан. Бу турда татар халкында берәр мәкаль бар микән? Менә. Бирим дисә кулына, китереп куяр юлына. Я, ул түгел. Менә. Кызлар кие белән йөрсәң, тепсез күлгә төшәрсең. Әллә шушымы? Юктыр. Менә. Ат башыны нокта, кызлар күзе чукта. Шуннан да шулай килеп чыга бит. Шайтан. Әрәмәлек дигәч, күңелгә әллә нинди ямсыз уйлар килә. Әрәмәлек. Таллар арасында карама. Мәгънәсен карама дигәнене, кайсы китаплардан карарга. Мәгънәсен карама дигәнене, кайсы китаплардан карарга. Әрәмәлек. Анда тақыр сукмак бар микән? Керүләре җиңел таллар арасына, әллә алным чыкмак бар микән? Керүләре җиңел таллар арасына, әллә алным чыкмак бар микән? Әрәмәлеккә! Ахир кем бу? Ахиркәем. Кем бу? Ана синең көндәшең Галим исемле, күреп кал һәм саклан. Кемне Ахир пиләшишу? Алай диме Ахир, мәхәббәт пиләшкә карамый. Әллә шынмы? Синеке инде, Диләфрүз мин әйткәч синеке. Әйткәч дисең, үзе күренми дә. Каш, чыгалар, каш. Ахир кем аның белә? Минем Саҗидә. Ойша. Ахир дим, анысы минеке күзеңне алартма. Юк, Ахир, юк. Диләфрүзгә карады син. Ой, кара ничек басып торуларын кара син, Ахир. Тот мин, Ахир, югыйсә хәзер йөгереп барып тезләнәм. Ахир, тукта, сабыр ит. Сабырлык сары алтын ди. Сынды сабыр канатып, Ахир. Тукта дип чыгалар. Аны, каш. Теләсәң нәрсә, Саҗидә? Тик минем йөрәгемдә шигу ятма. Ой. Күрсәң инде син Исмагыйльне, дустым. Синең амурың аның алдында карашкы гына. Карашкы. Менә шушында килеп тукталды. Шушында. Шулай. Болгайыр авылы шушымы дип сорады. Җырлады, биеде. Тавышы. Үзем танымаган булам. Үзем йөрәгемдә ут уйный. Бер күрүдә ул гашык булдым, Саҗидә. Ай, нишлим икән? Килер микән ул тагын? Әллә берәр сәбәп табып авылларына үзем барып микән? Шу, дустым, кирәкми. Синең турыда әллә нәрсә уйларлар. Карап торучылар булмасын. Карасыннар, Саҗидә, мин беркемнән дә курыкмыйм. Ой, Исмагыйль, ник табылдың, ник югалдың, Исмагыйль?
Oy, hele şimdi de dilere başladım mikamin saçıydı. Dilere bir bakayım. Kışkırma. Ay dostum, şirlep gitun ihtimal. Bulmaga kırıp yat bulmasa. Yok görmeyeyim. İsmail gelir gelmey kalmaz. Oy, bilesiz bir nerse dostum. Motosiklı da var mı tarzı? Bu Sigurina şaşıyor. Dilafruz, dostum. Min de İsmail'ge aşık bulup baramin de. Ay yüreğim. Ay İsmail. Sajide, dilerime amurum var. Amurunu qaraşqı deydin, bildirseydin. Qaraşqının qaraşqısı. Sajide, gittik Sajide. İsmail gelir gelmey kalmaz. Ay İsmail. Ay İsmail. Ahir. İşittin mi? Ha? Ahir gidip Nerede değil? Qaraşqı değil. ahir görmeysin bunu halimni. İkisi de aşık bulup baralar bit. Ahir git hele sen bundan. Nerede? Kadri beni kerekti bunu bileyim mi? O kelemeğinde toyuga oturursun. Hazır davay ahir git indi. Şöp, bu nasıga ahir, mahir. Son o kelemeği yigit kişi işsin. Bu kelemeyim. Tek şurayı da sacilerini üzüm bilen bir kalıp gidelim. Bulay bulgan sizin ilk kızga da aşan işbet. Alma. Bunu almamışsın. Al ahir al. Sacile! Sajide. Gittim bundan. Yine kim şakırdı? Oy, şit kışı var iken. İsen misiniz? Ol Torgal, min şakırdım. Girelim bunda. Girelim bunda, söz var. Tukta, başta tanıştır indi dost yigitin bilen. Kur. Sajide. Emin İsmail. Şistalyıkta motosiklim var. Bile indi, bile. Gidelim bundan. Gel. Otur, söz var. Tukta, bizning hali Dilafruz bilan siyashasimiz qolgan ekan. Gününe 88 tapqır kuruşasız, siyasasız otur. Sajida ketma. Gitmez mi ne? Shaqirg'ash ketmay bo'lmas endi. Dilafruz. Sizda bizim bilan borasizmi İsmail? Ol aşağı, kitesi var. Ne gayda? Qani? İsmail, biz uzoqlarning arabalikka o'yinga tushamiz. Min yara bilmiyor. Siz Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Туфан Миңнуллин әсәре буенча куелган Диләфрүзгә 4 кияү спектакленең беренчелешен тыңладыгыз. Аның икенчелеше бүген 13 сәгать 10 минутта яңгырayacak. Театр микрофон алдында деген циклдан әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер сезнең игътибарга Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының драматург Туфан Миңнуллин әсәре буенча куелган Диләфрүзгә 4 кияү спектакленең икенчелешен тәкъдим итәбез. Режиссеры Марсель Салимҗанов. Спектакльгә музыканы композитор Фасил Әхмәт язган. Рольләрне башкаралар: Диләфрүз, Наилә Гәрәй, Җәмил, Ринат Таҗетдин, Исмәгыйль, Илдар Хайруллин, Галим Сабирҗанович, Дилүс Ильясов, Шакур Хәлим Җәләл, Саҗидә Флора Хәмид, Амур Наил Әюп. Dilafruz. Yaratam. Kimni? Seni. Meni? Voy, shartasiz İsmail. Yo'q, men har vaqt shunlab so'rayman. Bütün qizlarga nima? Ben qo'yan bildingiz? Yigitlarning barisi da shundilar olar. No. Men endi sortam tugal. O'zingizda qizlar bitganmini? Alarga ko'ngil yotmay. Saylagan so'z g'abat qildi. Meni so'z qo'rqitmay. Sizning uchun okean tiblarına düşer idim. Dilafruz. Yaratam.
Мен нәрсе әйтергә тиешсең? Соң яратам дегенде инде бітті кетті. Беренче күрүдә үкме? Неге икенче бит? Әйтсәм көлер идегез бугая. Шатлыгымнан үләр идем. Исмагыйль, мин бүген кичен Рәмәлеккә уенга төшәм. Шунда очрашырбызмы? Анда ялгыз карт карама янында очрашырбыз. Качмассыңбы соң? Качарлы булса моннан да качар идем. Киттек хәзер үк Рәмәлеккә. Минем әле бизәнәсем, киенәсем бар. Син булай да шибәр, әйдә. Бу сүзләрне беренче тапкыр сездән ишетәм. Хәерлегә булсын. Ярыйсынан кичкә кадәр мин көтәм кимәсәгез уфларым. Киләм. Шәп булды бу. Бәй, бик җиңел булды түгелме соң бу? Яратам дип әйтмәде бит. Нигә бик кәпрәясың, Исмагыйль? Саҗидәгә нәрсә ди? Яратса, конечно. Саҗидәсе дә шибәр чукымыш, әллә. Юк. Амур сабан туй батыры күп уйлап тормас, борныңа берне генә манчыр. Юк, нәфсеңне тыя бел, Исмагыйль, нәфсеңне. Диләфрүздән дә шәпне таба алмассың. Бизәнәм ди. Шәһәр кызлары кебек иреннәренә помада сөртеп чыкмаса ярый инде. Биттә изе калу бар. Бу кызлар, кубызлар, төшө телне яраталар да инде. Диләфрүз, Кім сен? Син кім? Мен Шушауыл жігіті. Мен Шистай егіті. Мұнда не шап ересің? Сені күтәм. Тішіңні қиямыз. Қаралы, тип аяғың білән. Аяғың бик ұзын ақырысы, біраз қысқартмай болмас. Қолың бик ұзын ақырысы, біраз қысқартмай болмас. Қаралы, өзіңе келдің ме? 20. Ой, Алла, қорқытты, құтым бұтыма түшті, ха-ха. Біздің ауылдың ұрамысы бір мәселе тақыр. Біздің ауылдың ұрамысы бір мәселе тақыр. Бұл байырның жегіттері себір кетсе де қойтыр. Бұл байырның жегіттері себір кетсе де қойтыр. Біздің Шистай yok балшы, ұрамынан атлапшы. Біздің Шистай yok балшы, ұрамынан атлапшы. Кішейік қанға кәпірайып не керейсің мақтаншы. Кішейік қанға кәпірайып не керейсің мақтаншы. Сіздің Шистай мәшелері яс түгіл күз мұраулы. Сіздің Шистай мәшелері яс түгіл күз мұраулы. Егіттері ел бойына мұрауламай тұра алмай. Егіттері ел бойына мұрауламай тұра алмай. Sözünün ağıl əteşləri qallanız ki ətləşmə. Sözünün ağıl əteşləri qallanız ki ətləşmə. Qarabdıran belə almim yigitməsin təpəşmə. Qarabdıran belə almim yigitməsin təpəşmə. Сіздің Шистай су ойында қызлар түші ойынға. Сіздің Шистай су ойында қызлар түші ойынға. Сіздің Шистайда 8 бар 88 ойынға. Сіздің Шистайда 8 бар 88 ойынға. Нәрсе, кетмем десің мені енді? Меңа мешайт етем десің енді? Жігіт кіші шулай ішлейменді. Меңа бұл орын керек, біләсің ме? Соң шулай дейлер оны. Қорқытқан бұла. Нәрсе, қызың білән шырашмақшайдың мәлі? Шулай десем не дейерсің? Бек шәп дейермін. Қаралы, иптәш, келәлі. Мұнда бірер қыз мазар көрінмәді ме? Қыз? Нен дейлер? Сеңе қарамай тұрғаны? Андайлар көрінмәді. Hem görünmezde, yarı var ağayın yolu. Yarı ağay, ayda. Gallanskiye taşı. Hestas! Әлі Dilafruz артынан келген енді? 20 деген бұла. Қорқыта!
нишегірек көргесің бұ Диләфрүстерін, Нишегірек етіп башын өз яғыма бұрып қоярға. Урларға яраса, әлі қойшан біздің кесмекке су ташы тұрған қызы бету. Шәкүр башың білән ялынып ерінде, шықмасымы деп күтіп отыр мына шулай, атынып. Әлі үйлеріне бәріп кіресінде. Біткен, баш біткен, кеттім. Ярамай. Же бурзайларын ішқындырыр, ол олабай білән ішің түше көрмесін дүнияда. Yalnız burada payda değilsen, yalnız burada kullerde. Yalnız burada payda değilsen, yalnız burada kullerde. Yalnız kullenden de yalnız min bugün günlerde. Başlataya kuyasa, dünyası, başlataya kuyasa. Şu Şakir, alay kışkırma, kişi ellerini oynar. Sen çıkmıyorsun hiç. Kızlarını şakırıp çıkarı için ukırmıyorlar. Terazege güne şirteler. Nerse, şiirtip çıkarganları var mı ne? Var şu. Kim ol? Senin sıman bir yigit. Шығып бастың енді қаршына? Шығып бастым қаршына. Яратам дегенінде тыңладың енді? Яратам дегенде тыңладым. Өзіңді яратам дедің ме? Женім сүйме дедім. Мына мұнысын әйбет еткенсің. Тоқтаны, әуіл женің сүймен ет яна неге шығарға болдың? Мен бит аны кім екенін білмедім. Мен күткен егіт деп ойладым. Кімні күткен еңсің, Диләфрүз? Шәкүр. Аңламасаң да аңламассың екен. Көрәсің бит енді. Сезәсің бит енді. Шәкүр. Соңары баштарақ шулай дейсің нәрсе бұла. Не жестің сен әй? Әлі құтырдың ба сен? Телердің бәлі сен? Телердім, Шәкүр. Сен мені телертуші. Теле бәрән ұрлығы шекілді бит сен тіләсі кімні телерді аласың. Шулай шул. Dünyası, birəkşə dünyası. Sən, başda şulay deysən нәрсе bola. İmiş yalındırğan bola. İmiş şekur sin fələn. İmiş şekur sin tügən. Şekur, kızlar көңілін аңламысың шул сен. Нәрсəyə керек olmayan? Нәрсəyə deyib аңлайım деймін аны? Өт қызық. Әне профессорлар аңласынlar. Шуның үшін зіреге ақша алып жаталар дияне. Қойсан алып кетем? Қоя? Сол қаралы, әлегіне әйттің ешенді аңлаттың тіл түбіңні яратам деп әйттіңіз. Ярату, еріп кету деген сөз түгел әлі, Шәкүр. Әкім сеңа ерді. Алдан барысың, әке. Шу. Башта yazılışырға керек. Анысы бір қаяда қашмияның. Ауыл советі бізге жақын ғана кіріп шығамыз да. Шулай ма? Yok. Yazılışмыша сіздің үйге кірмейм, Шәкүр. Бюрократ. Zakonda 6 ay көтерге қоша. Закон. Ол законнаны білесің ме? Оны қортайып біткен кішілер yazған. Олардың үйленесілері жоқ. Әгер міне мен yazsam, мен ол законны, мен оны түзетіп yazarıyım, білесің ме? Сен законны yazушы түгел шу, Шәкүр, бұзушы ғына. Жетті. Қора, бүгін әнік башлама. Ол 6 айны неше кетіп өткерімізсің, ә? Күн сайын әрәмәлікке ойынға түшәрбіз. Ол әрәмәлік ширанын тапты, он парватингі туздырдым енді. Анысын үзіңіне туздырғансын, қазір икәуләп туздырырбыз. Дүния, қаралы. Бүгін кеш ойынға түшәсің мұсың? Сен түшсәң, түшәм. Түшмәсәм? Үйге кірем де ятып яқылайым. Болды, мен түшәм. Кеттік әйде. Шәкүр, біргелеп йөрмек, ярый ма? Айрым түшік. Анда әрәмәліктә, ялғыз қарт қарама янында мені күт. Ялғыз қарт қарама янында? Әрәмәліктә. Болды. Мен риза. Міне, яқшы. Тек қараны. Ұзақлама. Ярый, Шәкүр, ярый, болды.
Нәрсе? Ей! Күзің шыққан мәлі мүлік. Ey, Şakur. Sözün mülşep söyleş. Сажада, Шакурның ғайыбы юк, үзең бәрелдең. Dünya, orada. Хулиган. Ярый, Диләфрүз, мин көтә торам, син театр ярыймы? Син театр, Шакур, мин килеп җитәм. Ярый. Şandı. Alla busu da şandı mı? Şandı. Abal canım silerşüleri barsan doğaçlar diyersin. Baratır canım baratır. Dilafruz. İsmail koya gittiyken. Әрәмәлеккәдер. İşler pişe bitmala ya. Şu Сажида, сен oyundan оймак чыгара күрмә. Яратасың бит амурыңны. Yaratkanla şulay işleyim de. Ulep günleşe arttan kalmay yürü. Bunda da kilo jiteşe. Dilafruz kile. Sen beni kurmadın men koşup duram. Ой. Dilafruz. Sajidani ko'rmadingmi? Birga ketdingiz ishilabasi? Ishqindi. Baylab tutalar аны. Baylangan edi. Mana hishlarim senga baylangan degan edi. Mana bugun ishqindi. Bilmim tag'in ko'rinmadi. Ay Ismoil qo'ya. Ketdim. Ovullarnami? Әрәмәлеккә. Nasha Malaka. Sen Мин ни калдым. nishta bittog'iz pishmadimi? Мен ни битqan? Sening ishing nima degan yigitlar ul? Nega menim ishim? Әллә мин башкалардан кимме? Ortiq, ikkigizda farq. Меннән артыкларын эзли шул синең дустың. Kimni? Әйтмим? Ахирың иш. Alla. Әллә. Таныштыр дигән була. Sajida bilanmi? Sen narsa deding? Мен әйтәм, аны сөйгән егете бар дим. Ул narsa dedi? Кайсы кызларда булмый сөйгән егетләр? Тартып ала ананы безнең кебекләр. Ахир үзе шулай әйтте ди. Sajida монда булмады инде. Юк. Кайда икән? Әрәмәлектәде. Менә шулай. Үзеңне әйтим. Sajida үзе дә бит. Ни? Үзе менә шул Исмәгыйльне мактый. Үзе менә аның турында гына сөйли. Әле ярый менә үзенә сиздермәгән булса. Кит булмас. Дустыңнан андый нәрсә көтмәгән идем. Менә мин дә көтмәгән идем. Амур, сиңа нәрсә? Син бит егет кеше. Нәрсә ялынырга? Бүтәннәр дә бетмәгән. Ярамый. Ярамый. Менә каршыма 88 фәрештә китереп куйсыннар. 88 да Sajida каршында 88 тиен тормый дияшәкмен. Sajidаны урлап китүчене 88-га тураклап 88-гә кыргып торам. Әгәр дә менә Sajida үзе мине ташлап китсә, йөрәгем 88-гә бүленеп, Sajidага 88 нәләт укыячакмын. Шуннан Сажидәгә ни зыянды? Миңа ни файда? Күрше авылдан недер егет алып килдең. Йөрәгемә ут салдың. Менә мөхәббәт. Dilafruz. Yılama. Үзем алып килдем, үзем алып китәм дигән тарас булба. Үзем тудырдым, үзем үтерәм дигән. Ким бола шәбәккән? Син җылама. Әмин киттем менә Мәликкә. Иксен югыдан туып сындырамам. Ay kızım. Hayli özümde yüreğim üstüne. 88 ferişte değil mi? Ay yağmurum kızlara. Kışıytem ben anı. İki yürek arasında butalıp yigitlerini kızlarla tanıştırıp yürüğünü taşladım. Gittik dostum. Әрәмәлеккә. Барысы да үз урынында, яшьләр уенга җыела, кияүләр килешенә табын әзер. Стоп! Хәерле кич, Sajidәкәй. Хәерле кич, амурым. Хәлләр ничек, Sajidәкәй?
Әйбәт, амурым. Ani shop munda yurisiz, Sajid aka? 3-chi pardani boshlab jibarga turaman, amurım. Amin. Narsa sen? Nimani ishlagan? Haliga xatlarni ishlading, shuni ishlarsan? Bo'lmaydi. Ha. Narsa qaqa? Bulashaq deyum. Sajida deyim, oshumni chiqarma. Tenga qarshi shuqindingmi dezdimona deganda atalla dezdimonani otqanda o'tirgan. Ha. Narsa qaqa? Otib o'tirmagan, bo'g'ib o'tirgan, shuni da bilmaysan bir. Yirak tashlab boshlagan. Ayda, o'tganlarni unutib, ilikcha bir aybatgina bir suylashib o'tirgan ekan, o'tir. Vaqtim yo'q. Qo'ya borasan. 3-chi pardani boshlaysan bar. No, Sajida qiziqaydan misida. Mana butun xoliq oldimda masxara edim. Mana hozir borib pardani yomamda qo'yam. Ey. Yopsan, o'zingning da planlaring ko'kasha. Nishiga shu? Ismoiling Dilafruzni ko'ra olmay qoldi. Anga Dilafruz tugul, anga sen kerak. Amina sen Ismoil izlaysan. Ha. Sajida gitme. Gitme Sajida. Sajida. Sen benim canıyım, bağrım, kugarışınım, vağalmam, afiliyim, yüzdimanım sen benim. Ayak aslında toprak bulurman, baraşak yollarında bayak bulurman Sajida kayın bir qayada gitmegine. Yigitlarga yovshi bo'larsan, Sajidangdan quloq qog'arsan. Yo'q endi Sajida deyim, ketma. O'tirib turayım. Voy, bar ketali, ket. Jamil kela. Kim? Jamil, bar. Men bundan bir qayda ketdim, sen de gitme. Sajida deyim. Sajida! Benim sırımni bilasan kelamdi Dilafruz. Mana sen ko'nglingdan indi sirlar saqlasan ekan. Men seni yaratam. Mana bu benim sirim. Lekin men ani seni aytırga qo'rqam. Chunki yaratmim degan so'zingni eshitasim kelmaydi. Alla sen menim yaratuvimni sezdingmi ekan Dilafruz? Alla menim hislarimdan kulargami sabi? Men bit sening bilan uchrashuvdan ko'pmi qochib yurdim. Amna bugun keldim Dilafruz. Kutam hukmingni. Va'dalashgan urushishi bu g'ay. Mana, ko'pim. Arabalik. Qort qarama. Kelib yetmagan hali. Ey, yaratmim shu kishilarning tugalsizliklarini. Vaqt yetgan bitingda. Avval yo'q. Boshqalarda bit o'ynab yurmaylar. Ko'pmi o'qiysi gazitlarimni qoldirib keldim. G'alib aka, kimni izlaysan? Hey, kim baranda? Bu men. Jamil. Anam, siz nishlab qochib kishi silashganini tinglab o'tirasiz? Yo'q, G'alim aka, siz narsa? Men bunda tollar orasindagina o'tiraydim. Tollar arasında? Ay. Yaring, bar, o'tir. G'alim aka, alla qizlar kutasizmi? Yo'q. Mana boshimni sof havoda yolittirib olib chiqdim. G'alim aka, siz bek ko'p o'qiysiz shol. Anga bit boshchilarga kerak eybit. Shulay. G'alim aka, o'tiringizlar, o'tir. G'alim aka, mana siz bek ko'p o'qiysiz endi eybit, bek ko'p bilasiz G'alim aka. Mana aytingizlar, narsa ul muhabbat? Ay, G'alim aka. Muhabbat u bek shitirikli narsa. Ona turlicha anglab bo'la. Mana masalan, Ozod xotin jurnali ul turunda o'zincha yoza. Hamla Zdoroviy jurnali o'zincha yoza. Muhabbatga tatar xalq maqollari orasida da o'rin bek ko'p berilgan. Masalan, maqollarni olaylik. Yigit ko'ngli nega tushsa, boshi shunga baylana. Muhabbat ko'zni suqrayta, quloqni sangrayta. Muhabbat o'limdan da kuchli. Ana baqaning da yaratgan yari bular, ham boshqalar ko'p. G'alim aka, mana siz bek ko'p bilasiz endi bit. Men shunday bek ko'p bilgan keyincha hamanda ilanmisha yurisiz, G'alim aka. Sen. G'alim aka, ot tuzishin qortayir, yigit qizishin qortayir deb aytuvlar bor bit. Anam, siz bek yashali. Qarangizlar. Yo'q G'alim aka, nasa? Siz bunda uzoq bo'lasizmi? Bo'laman G'alim aka, bo'lam nega? Shulaymi? Ayyo shu.
Agar meni sırasаlar, men әнә тегендә булырмын. Ярыймы? Sen aytırman Galim abi, aytırman. Baratır kız, aytırman Galim abi. Allah, bu da gaşık bulgan indi. Ay. Bilmegen indi bu Dilafruz. Elle aldagan indi. Şakir, kimden seçsek? Kim ol? Bu min, Cemil, korkma. Ah Cemil. Cemil şu. Cemil ha? Cemile tugul Cemil. Cemile. Sen narsanda jabalak şekilli taltımında oturasan? Yabalak taltımında oturmayı. Bo'ldi, jetdi. Ustarma, bar, ildirt bundan. Bar. Bu o'rin bo'sh tugul. Qara. Şakir, kim kelirge tiyishsin? Onu sana bilirge yaramayı. Hay, silaşabilesin deyinsin. Biz senin de dostlar idik, klassdaşlar, tengdaşlar. Arış kamırı bilen buda ekmege tengdaş bulalmay, ağayını. Sen arış kamırı mı ne? Jetdi. Ustarma, bar, ildirt bundan. Bu o'rin bo'sh tugul. Belki sen gidersin. Şıllap da bu orun boş tugul. Allah kızlar kütesin. Kütem şu. Paralı Cemil dost. Mena aytding emi? Bu sözüngni boshqa kishiga ayta ko'rma. Agar Jamil shulay deb aytdi desam, qizlar kularlar o'zingdan. Sen yaratasın mı? No, endi Jamil. Men bit yigit. İşte men yigit tugulmani? Yo'q, sen qorag'ay, o'rmon sho'ralisi, bor kuni-tuni qurtlarning yonida bo'tal. Yigitlar arasına qısilma. Ansı dürüst, qurtlarım yanında bu olsam eybetre, balar içmesem bal bire. Emine sen nerse bilesin. Jamil. Xarakterini bilasan. Qizib keta turgan g'adat bor. Sening orqangda 4-martaba 15 sut ko'tarib qaytasim kelmay. Bar, yaxshilik bilan ildirt. Bar. Qara, bor endi, bor. Ay, kışlı da indi sen Şakir. Qara Şakir, elde bir kişi yoğunluğuna küreşip qalıyız mı? Imgansan qurtlaringni kim qarar? Endi sen o kilemem indi. Sen chiqasan endi, sen. Belki sen. Güldürüp o'tirasan sen meni. Qarali. Au. Jamil tug'an. Ay. Bor ali tegi qorama tubini borib basali. Aha. Bosdim. Mana hozir shundan yugurib keldi. Boroning bilan mana shu yudruqqa kelib berilali. Neyik Şakir? O'zim sug'orayim, o'tiraman deb qo'rqam. Ya, narsa qarab turasan. 3, 2, 1, pusk, no. Hop. Ay. Cemil dostum jiberdigen. Jamil do'stim, jibarak qo'y. Tag'in bir ayt. Jamil do'stim, jarayib. Ay, hop. Asi xarabdashma, yoriyma, haramshi. Tatar kirashinde ko'targach, yudruq bilan qosiq qattirgan milarani. Sen g'afuyta kurindi Şakir, men bit. G'afu bilan qo'yishni solib qoldi. Ayda tag'in bir top qurolish qolib sayda. Yo'q, mala yo'q. Mening vaqtim yo'q. Sen bor endi, bor. Menimda yo'q. Bor endi, bor. Qarali. Jamil do'st, Narsa bor. sen kimni kutasan bunda? Kim kelsa shuni? Yayindi. Yigit kishi yigitdan sir yashira. Dilafruzni desam ne aytirsin? Ha? Sajida qo'ya deb so'rayman sizdan. Mana qiziq bizani qo'yan biling endi, mana. Ketalib qo'ya bilaymiz ani. Bilmadik, kulmadik emas. Oyoq ustiga qolib yurisiz, amina bunda ovuldaşıqizda qishqirtab toladilar. Kim toladi amur do'st? Oxirim toladi jon do'stim. Mana desam, menga hadruk tabig'izga Ismoilni, ya Sajidani, ikisini bir yo'li mana bunday meni qo'shma keltirib bostirig'iz mana shu. Mana to'xtara anglatibroq suylaylar amur do'st. Anglaytirgan kishimisan sen, qizlar qadrin bilatirgan narsami? Mana narsa. Her taltımın qarag'iz. Shu tepgan har bir toshqa quloq solag'iz. Men martdan marsh. Qarani amur. Agar Jamilda bormasa, boraman. Men bora olmayman amur do'st. Nega? Bora olmayman, mana shu bitta ketdi narsa. Qo'yan kelgan Boris Godunov, Jilka shahrini umrim bo'yina ko'rganim yo'q. Narsa, Bulg'ar ovul yigitlari shulay bilamini? Ayla ketdi.
Яңа күп кызларда күзгә күз карашып сөйләшергә туры килде. Яратам дигән сүзне дә күп ишеттек. Тик менә берсенә дә күңеле ятмады. Күңел һаман әллә кемне эзләде. Ачуланып та карадым, йөрәгемне юк бит тыңламый. Инде эзләгәнен таптымы йөрәгегез? Минем авыруыма дәва сезнең авылда булган икән. Ой, нинди матур сөйлисез. Саҗидә, әйдә рәбәлкә. Сөйләсәм ышанмассыз, Саҗидә. Бер көнне минем кулыма хат китереп тоттырдылар. Конвертны ачып җибәрсәм, скатерть хәтле бер кәгазьгә 2 сүз язылган. Сөәм сезне. Ой. Кемдән дип аптырап киттем. Адресы Казанныкы. Соңыннан беленде. Яшь кенә бер артисткадан икән. Безнең Чистайга концерт белән килгәч, мине күреп калган. Шул үзе булай шибәр генә. Менә биле шипшә. Шул 6 ай языштык. Тик әлегә дә баягы күңел аны кабул итмәде. Сез буларны мине көнләштерер өчен сөйлисезме, Исмәгыйль? Ничек көнләштерү? Менә дөньяда нинди хәлләр була дип әйтүем генә. Утырыгыз. Рәхмәт. Исмәгыйль, сез бая йөрәк турында бик дөрес әйттегез. Шул хакта бераз сөйләшеп алсак. Ачуланмассызмы? Ачуланаммы соң, Саҗидә? Исмәгыйль, сез безнең авылга Диләфрүзне эзләп килдегезме? Әйе. Ошыймы ул сезгә? Ярыйсы шунда. Мин беләм, ул да сезгә гашыйк, тик... Нәрсә тик, Саҗидә? Мин көнләшәм. Бу турыда үзегезгә әйтүем өчен ачуланмагыз. Мин яратам сезне, Исмәгыйль. Диләфрүз, ойла, Саҗидә. Әйдәгез. Су буйларын карап килик. Әйдәгез. Амур. Йөрәгем кабул итми. Соңансы шулай инде. Йөрәк һәркемнең үзенеке. Тик шунысы бар, Амур белән ачуланышасым килми. Бигрәк кызыкканлы кеше. Аңлыйм. Тик менә йөрәгем аңлап бетерми. Соң әйтәм бит, йөрәк һәркемнең. Исмәгыйль, хәерле булсын. Җибәр әле. Җибәр әле. Каптырдым булсын. Менә. Малай, валлай, Газиз җаным чәчрәп чыксын име? Әнә шул төп башына утырып, кочаклашып үбешеп утыралар иде. Нәрсә сөйлисең син? Шакур җибәр әле. Менә син Амур белән сөйләшеп кара ярыймы? Ул синең шикелле бедерә башларының 20-сен бетереп итек балтырына тыгып куя, беләсеңме? Яхшы. Амур, без малай 20 кеше килдек ди. Чистайдан ди. Бөтен Болгайырны кисеп турап китәбез ди. Нишибез, Бар китеп тор. Икебез генә сөйләшәбез аның белән. Яхшы. Амур, кара малай. Бычагы булмасын. Бар. Якынрак кил. Якынрак кил. Шулай дигән ахир. Кычаклашып сөйләшеп утырдык, тигене. Шамахир алды ул. Саҗидә дә монда булмадымы? Юк, булды. Алайса, нишләдегез соң? Сөйләштек инде. Бик әйбәт. Мин сине якын итеп, авылыбызның менә дигән бер кызы белән таныштырдым. Син дустыңның бакчасына кирип, аның алмасын үзеп маташасың. Амур, туктала. Амур, матур гына сөйләшик әле. Без бит синең белән аерылмас дуслар. Бер кәҗә җилендәге 2 имшәк кебек. Соңаннан соң егетләр бит без. Әйдә, сөйлә. Сөйлә, син егет дигән, мин егет дигән, егеттән шулай кыз тартып алайым дулы. Саҗидә үзеңә булса, шушы Газиз кайшарым белән бер маңгайга гына биреп Ани. Кыйный да алмыйм бит мин сине, ахир. Рәхмәт, ахир. Аяк кулларың сызлаусыз булсын. Ахир, белмисең икән син ул Саҗидәңне. Үзем миңа шат ябышты. Ничек кытылырга белмәдем. Амурга әйтәм дип куркыттым. Нигә миңа кычкырмадың? Соң синең монда икәнеңне каян белим мин? Менә шул ахир. Миңа Саҗидә кирәкми. Миңа Диләфрүз дә бик җиткән. Кара ахир. Чынлап торып үзе ябыштымы? Соң бердән бер матаем белән ант итәм. Шанам, ахир, шанам.
Тек шулай да сен безнең авылдан кетин, яме? Яхшылык белән генә аерылышык. Диләфрүз кемгә кала? Ата булгач камыты табылыр. Ахирлең шул гына чаклы икән, а? Нишлим инде ахир, башка чамам юк. Юк, ахир китә алмыйм. Диләфрүз белән менә монда очрашабыз дип сөйләштек. Китә алмыйм. Кара, ахир. Син Саҗидәгә яратам дип әйтмәдеңме? Диләфрүзнең кара күзе белән ант итә. Соң Диләфрүзең кая? Соң каян белим китәм менә. Алла. Үз башыма үзем бәла алдым месең белән. Ярый. Мин хәзер монда Диләфрүзне җибәрәм. Бер кая тайпылма. Әгәр бер читкә тайпылсаң, Инде ахир. ят. Айда. Ай, юк, ахир, юк. Сиңа ашаныш юк. Үзем белән бер калып китәм месең. Әйдә. Ахир монда гына калыйм инде. Әйдә, тагыл. Кыш бәла белән киттеләр. Әнә тегендә. Әнә кызлар бий. Әнә. Эй! Диләфрүз! Ишетмәде. Olmadı. Hepsi. Здоровье журналы язган. Су буенда салкын бик кистә дигән. Сакланырга кирәк. Эй, биюләре бию, җырлаулары җырлау, шрик та шрик. Бызылды хәзер яшьләр. Әллә оныттым икән? Оныткандыр. Барып әйтим әле. Юк. Яннарына барсаң, я биергә кыстый баштарлар. Көткән, шушында гына көтим инде. Бәлки килер. Хәерле кич, Галим абый. Минем сезгә хәерле кич дип әйтергә теләгем юк. Нишләп, Галим абый? Чөнки сез һәр вакытта кирәкмәгән чакта килеп чыгасыз. Мине Диләфрүз җибәрде. Карап кил әле, Галим абый көтәм икән, көтүләре хак булса, тагын бераз гына көтсен. Мин хәзер килеп җитәм диде. Барыгыз, әйтегез, көтә диегез. Есть. Ләкин шуны да эшләгез. Мин монда озак көтә алмыйм. Миндә редикулит, ә монда салкынча. Кисәтергә кирәк иде. Демисезонны пальто киеп килгән булыр идем. Ул хәзер килеп җитәр, Галим абый. Галим абый, ул сезне җылытыр. Ә хәзер таллар арасына кирип торыгыз. Кеше кара күрмәсен. Диләфрүз килгәч чыгарсыз, җәме, Галим абый. Көтәм 5 минут. Ой, 10 минут, Галим абый. 4 минут ярым. Ой. Папа. Сөйлә. Нишләп алай карап торасың, Җәмил? Син монда нәрсәдер кыландырасың булай. Син нәрсә? Күзләрем уйный. Аба җаным, кызлар күз уйнаганын күрә башлаган берәү. Амурымны сыйм. Амур сине сый. Без шулай инде бер-беребезне гомер буе сыйбыз, сак белән сук кебек. Җибәр әле. Куры. Эй, кит әле. Кура. Җамил. Кил әле. Убыштыгыз мәллә? Юк. Валлаһи дигән. Мәхәббәт шулай була микәнни? Гомер буе шулай бер-береңне эзләп йөрисең микәнни? Әгәр дә таба алмасам, Диләфрүз, таба алырмын микән мин сине? Яратам бит мин сине, Диләфрүз. Энем, син яшь кеше. Алдашырга, ялганнарга өйрәнмә. Алдашу угрылык сыйфаты ди халык мәкале. Нишләп алай дисез, Галим абый? Чөнки Диләфрүзне яратам дигән сүзен ялган димәкче булам. Юк, чынлап та яратам, Галим абый. Бәлки ул да мине ярата торгандыр. Хәер, тиздән барысы да чыганыр. Менә ул тиздән менә шушы Карамай янына киләчәк. Ничек? Мин? Сезгә китәргә туры килә инде, Галим абый. 3нче кеше артык диләр бит. Энем, бәлки сиңа китәргәдер. Диләфрүз белән монда мин очрашам. Ни өчен, Галим абый? Менә монысы урынсыз һәм мәгънәсез сорау. Менә кызык. Диләфрүз мине чакырды, сез мин очрашам дисез. Алай булмый инде, Галим абый. Мин дә Диләфрүз чакырмыйча килдем. Галим абый. Бәлки сез ялгыш ишеткәнсездер. Эй, сез нәрсә? Әллә сезгә башка урын биткәнме? Аны марш моннан, бурын буш түгел. Кит моннан. Кит. Кара әле, Галим агай. Менә син укымышлы кешеме? Алып кит шушы Җәмилне шушыннан. Алып кит та аңлат. Дөньяда Шәкүр барында Диләфрүз беркемгә дә карамас дигән. Диләфрүз? Син Диләфрүз исеменнән сөйләмә. Малай әйттерсең әллә ни? Үзе чакырды ул мине Диләфрүз шушында менә ул басып торган. Диләфрүз кемне чакырганын үзе белә. Егетләр, ташлагыз әле. Егетләр.
Келіңіз әлі мұнда. Мен мұнда бір нәрседе аңнамайым. Шақырылушы мен, сіз дағвалашасыз. Қараны. Нәрсе сөйлей ол? Сен сөйлегенні сөйлей. Ой! Тоқта, Жәмел. Отыр мен мұнда түп башына, отыр. Мә дару, мен дәбек кіп ал. Рахмет. Тартпасы білен ашама. Сіз нәрсе, миңа мишай китәргә план құрасыз, Бар, yolunda бол. Ауылыңа қайтырға соңа қаласың, бар. Мен ашықмайым. Қунаша келдім. Әгер амур ғына сыйлаған аз болса үстеп жибер алам. Сен амур белән безнең арага кірмә, қысылырсың. Әлі баяғы қыланышларың ішінде жауап бирәсең бар. Мен өзім суышып тұрмам. Амур өзі сен белән сөйләшер. Мен аның стажидәсін тартып алырға жиынмаған. Қора, мелкий хулиган. Қарай, ахир деген бұла. Амур нишәп сен ахир болсын, ла? Трактористлар курсында бергә укыдык. Нәрсә, дусларыңны җыеп килдең менә? Бегесем кетті. Олай шайкі білә жүргә мен қорқақ түгел. Бар. Рәхәтләнеп қайтып кет, бар. Соң бурын миңа кирәк. Тағы кемне кетәсең? Сезнең авыл кызын. Безнең авыл кызларының исемнәре бар. Иң шибәр кызыгызның исеме ничек соң? Қорағыз әлі жігітлер нәрсә бездән көлә ула. Біз сезнең чистайга кыз эзләп барган юк, син дә йөрәмә. Ансын синдән сорамаслар. Алайса ул урын буш түгел, су тутырып куйган. Киптерербез. Сен егет, сөйләшсәң әйбәт кенә сөйләш, ярыймы? Ул ничек сөйләшә? Аның бөтен кеше дә шәкүр түгел бит. Яры егетләр, ачуланышмыйк. Дөнья булгач, сез дә безгә килерсез. Менә дигән кызлар эзләп табырмын. Эх, егетләр, авылыгызның иң шибәр кызына гашык булдым бит, Юкка көнләшә ул шәкүр. Берегезнең дә йөргән кызы түгел. Үзегезнең дә әйтерим инде, шундый кызны ялгыз йөрткәнсез, Менә безнең арада гына булсын, диме? Үзе дә миңа шат ябышты. Менә шушында кил диде, шушында очрашабыз диде. Кызлар белән сөйләшүне миннән өйрәнегез инде сез. Дилафрус дип исмен кушып җибәргән идем. Малай, ирде дә кит. Гафу итегез. Кем дисез? Дилафрус? Туктале. Нәрсә бу тисең син, Бутарлыкмысың, егетләр? О, кадагы йөрәгемә, Дилафрус. Гафу итегез. Мин монда bir нәрсәдә аңламыйм. Менә мин аңладым бугай егетләр. Нәрсә аңладың? Дилафрус монда бездән көләр өчен чакырган. Сине дә Галим абый, сине дә Шәкүр, һәм сине дә Тәти егет, һәм менә мине дә. Туктагыз әле, егетләр. Миңа да аңлатыгыз әле. Менә без дүртебез дә шыр чыккан дураклар дигән сүз бу. Дилафрус безнең дүртебезне дә төп башына утырткан булып чыга. Юк, егетләр, алай булмый торгандыр ул. Соң Дилафрус үзе мине менә монда чакырды. Менә монда очрашабыз диде. Килмәсәң үпкәлим диде даже. Даже? Җәмил, сиңа да шулай дидеме? Әйттем инде, әйттем. Профессор, сиңа да шулай дип әйттеме? Гафу итегез. Миңа китәргә вакыт. Өлгерерсең. Әйттеме? Әйткән инде егетләр, әйткән инде. Туктагыз әле. Миңа да шулай дип әйтте шул. Кара, нәрсә булып чыга бу? Кызларга шанма. Язгыбызга тояма ди халык мәкале. Туктагыз, егетләр. Сез алдашмыйсызмы? Алдашмыйбыз, адаштык. Әйтәгез әле, җегетләр, урысча тәмәке тарта сөйләшеп уйлашыйк әле. Гафу итегез. Мин тарта белмим. Өйрәнерсең, утыр. Здоровье журналында тартырга ярамый дигән. Җегетләр, әгәр дә мәгәр Дилафрус тәрә килсә ибе, беребез алдамыйбыз. Ул күренүгә чыгабыз да бер кычкырып көләбез. Кызык булыр микән соң? Белмим инде. Син нәрсә дисең? Белмим. Ашады башымны ахир. Сандугач байлың канаты сары микән, ак микән. Сандугач байлың канаты сары микән, ак микән. Йөрәгем бер тиенди, әйтәниге хал икән. Сандугач уйнасына, барға уйналаган, сандугач уйнасына.
Нәрсә җегетләр? Шушылай аш бүреләр шикелле улап утырырга калдык менә инде. Җамил дус, Диләфрүзгә кеше җибәргә кирәк. Кайсыгыз бара? Мин барам. Җегетләр, Саҗидә белән Диләфрүз сезне кызык итәргә җыена, тизрәк качыгыз моннан. Рәхмәт, ахир. Мәңге онытмам. Миңа нәрсә? Таныштыр дидең, таныштырдым. Сиңа монда тагын Диләфрүз генә җитмәгән. Кара әле, яшти. Нишәтмәкче балалар, алар без дуракларны, ә? Ансын белмим ахир, әмма ләкин кызык итәргә җыенуга хак тизрәк таягыз. Таймыйбыз. Шәкүр әйтмешли кызык эшләп, килеп китәбез. Алайса үзегезгә карагыз. Миңа Саҗидә әйтте, дүртсе бергә җыелгач та миңа килеп әйт диде. Ә син хатын-кыз сүзен тыңлап күзәтергә килдеңме? Яратсаң киләсең ахир. Менә сез дә килгәнсез бит. Җегетләр, нишибез? Көләбезме, әллә кайтып кына китәбезме? Айттым бит инде көләбез дип. Бар ахир, барып әйт. Җыелдылар диген. Җегетләр, без хәзер таллар арасына пысып торыйк. Диләфрүз килеп күренүгә, чыгабыз да бер хи-хи дип көләбез. Гафу итегез, мин хи-хи дип көлә белмим. Ну, ха-ха дип көләрсең. Әйдәгез, киттек. Таллар арасына. Ярый, егетләр, мин киттем. Нигә? Кешедән көлү әйбәт нәрсә түгел. Әсиннән көлгәндә әйбәтме? Бәлки миңа шулай кирәктер. Кирәктер, каян түгел кирәктер. Бар, тал төбендә башыңны шәкләтебрәк уйла, аңларсың. Ой, килә. Диләфрүз килә, пус. Татлык жаннар! Нишләп бу Шәкүр нигә үкрәсең? Нигә үкрәмме? Торалар, профессор! Исәнмесез, Диләфрүз Хафизовна. Галим абый. Предательләр! Кирмәле Шәкүр! Диләфрүз, хәзер бер кемгә дә ышанырга ярамый икән. Менә бөтенесе алдакчылар. Я, сөйләшегез инде менә, әйбәт булып кыланыгыз. Менә басып тора ул, Диләфрүз. Миңа ни булган Шәкүр? Мин сөйләмим. Әнә алар сөйләсеннәр. Аңлавым егетләр, Шәкүр нәрсә сөйли ул? Гафу итегез, Диләфрүз Хафизовна. Кеше хисләреннән көлү татар телендә этлек дип атала. Тупас сүзем өчен гафу итегез әлбәттә. Аңлавым егетләр, сезнең миңа үпкәләргә ни хакыгыз бар? Сүземдә тордым, килдем. Килдем. Ә менә без. Сез дә сүзегездә торгансыз. Рәхмәт. Карагыз әле җегетләр. Нәрсә бездән көлә ул, ә? Нәрсә көләсез бездән? Исәнмесез егетләр? Әйдәгез әле, әйбәтләп кенә сөйләшик әле. Сен кысылма, саталарсың. Амур. Шәкүр, телеңне тый. Әй. Кара инде, Амур дус, үзең күреп торасың малай. Минем урында булсаң, менә син нишәрин икән ул? Сиңа рәхәт, җанда. Яра. Әйдәгез әле егетләр, басыгыз әле. Так, менә булай ул егетләр. Сез 1, 2, 3, 4, дүртәү. Диләфрүз бер үзе нишләсен? Менә минем белән киңәште дә барыгызны да чакырып, арадан күңеленә шаганын сайлап алырга булды. Диләфрүз Хафизовна, рәхим итегез. Мин ул турда беләм, китаптан да укыганым бар. Кайчандыр кызлар егетләрне сайлап алганнар. Ләкин бит алар хан кызлары булган. Хан кызына яраганны Хафиз кызына ярамыймы, ниме дустым? Дөнья. Я, сайла инде, сайла. Шулай. Мин һөнәрле егетне яратам. Әйбәт итеп җырласын да ул, өздереп диесен дә. Ә минем мотоцикл бар. Я, Шәкүр, иңелек син күрсәт һөнәреңне. Әйе, лай. Кит. Әбиеңә сәлам әйт, бабаң утырмага килсен, ярыймы? Алайса мәхәббәтеңне бабама аңлат. Аңлатырым әле мин сиңа. Әйләнерсең, тулганырсың, кайтырсың кулларыма, кара урман үскән булыр, кайтасы юлларыңа. Менә шулай дип җырларым әле мин. Рәхмәт, Шәкүр, рәхмәт. Кияүләр спискасыннан берсе сызылды. Я, сез, Галим абый, сезне һөнәрегезне күрсәтергә теләгегез юкмы? Гафу итегез, Диләфрүз Хафизовна. Мин ул яшьтән узган инде. Алай булгач, Галим абый, нинди мәхәббәт турында сөйлисез соң сез? Юк бит ул сездә. Менә монысы дөрес. Я, сез, Исмагыйль. Миңа бик кызык булып китте әле бу Диләфрүз. Шулаймы? Күп кызлар белән күзгә күз карашып сөйләшкәнем булды. Биллаһи, менә әгәр дә синең мине яратканыңа ышансам, кычкыра, җырлар идем, тәгәри бир идем. Тик син мине яратмыйсың. Юк шул. Саҗидә. Ай, ахир бетте.
Я, син, Җәмил. Синең миңа әйтер сүзең бармы? Юк. Нигә әйт инде берәр сүз, күрсәт егетлегеңне. Гафу ит, Диләфрүз, мин тиле түгел. Бер генә секундка булса да тиле бул инде, Җәмил. Минем синең тиле вакытыңны күрәсем килә. Башкалар тилергәндә нигә син? Тукта, Җәмил! Тукта, син минем сиремне ишетмәдең. Ишеткәннәр өчен дә бик зур рәхмәт. Ул түгел, Җәмил. Мин яратам сине. Менә сиңа Диләфрүз, дөресме бу? Әллә уенның дәвамымы? Дөрес. Күпме көттем. Күземә карап яратам дип әйтмәдең. Бүген әйт ичмасам. Әйт инде. Яратам, Диләфрүз. Яратам. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Туфан Миңнуллин әсәре буенча куелган Диләфрүзгә 4 кияү спектаклен тыңладыгыз. Режиссеры Марсель Сәлимҗанов, спектакльгә музыканы Фасил Әхмәт язган. Театр микрофон алдында дигән циклдан әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.